Бу дипломнар сезгә тормышта инде кирәге чыксын, әлбәттә, тиешле үзегезнең сайлаган эш урыннарына или инде кемнәрдер уку йортларын дәвам итәсе килә, югары уку йортларына керүчеләргә инде ярдәмнәре тисен. Бирегә чакырабыз Алина Алмазовнаны. Рәхим ит. Таңсылу Разаковна. Молодец, уңышлар сиңа да. Шундый матур иттереп шигырьләр укый торган активист кызыбыз. Группада без 15 кеше идек. Бухгалтерский учет, экономист булып чыгам. Бүген безнең өчен инде ул зур бәйрәм. Без бүген, Аллага шөкер, дипломыбызны алабыз. Мин бу техникумда өч ел укыйм инде. Миңа монда бар әйбер дә ошады, биюгә дә йөрдем, волейболларга да йөрдем, ашату да әйбәт булды, укытучыбыз да әйбәт булды. Бүген менә без группабыз белән бөтенебез бергә җыелдык, аттестат алырга, диплом алырга. Билгеле, может, күпчелеге дә сезнең башка укытларда укырга керделәр, может, үзләренең белемнәрен башка укытларда арттырдылар, но сезнең именно безнең техникумда алган, менә шушы беренче дипломыгыз һәрвакытта да ул сезгә ярдәм итеп торачак.